Тапшыруыбызны башлап, экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Мусеева Галия Җәннәтхан кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны Давиевлар гаиләсе, кызы Гүзәл, кияве Линар, оныгы Аделина кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Ана хакы, Тәңре хакы диләр. Әйе, тик мәгънә әйтелми бу сүзләр. Иң олы дәрәҗәдә бу тормышта газиз әниләр тора. Якыныбыз безнең, күз нурыбыз, әнкәебез, сөекле әбекәем. Сине чын күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Әгәр хәлебездән килсә, сиңа өзелми торган озын гомер яздырыр идек. Шушы бирелгән гомереңдә без, бала оныкларыңның рәхәтен күреп яшәргә язсын сиңа Раббым. Кадерлебез, син бу дөньяда һәйкәл куярлык зур хәрефтән ана. Ике балаңны итагатьле итеп тәрбияли алдың. Икебезне дә башлы күзле итеп, олы тормышка бастырып, гаиләләребезне корырга ярдәм иттең. Әнкәебез безгә төрле яктан да үрнәк. Ул гади тормышта да, хезмәт юлында да үзен тик камилләштереп яшәде. Аны бар туганнар, дуслар, күршеләр дә хөрмәт итә. Үзеңнең акыллы, тәртипле, тәҗрибәле булуыңны күрсәтеп яшисең. Туган көнең белән котлап, тыныч, имин гомерләр телибез. Әлеге гомердә бары бәхетең генә булсын иде. Матур итеп яшисең син җирдә, үрнәк бит син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин диеп торсын фәрештә. Күз нурыңны бирдең безнең өчен, йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карагач, безнең өчен бәхет син булгач. Туган көнең белән барыбыз да әниебез, әбиебез сине котлыйбыз. Бәхет, саулык, күңел тынычлыгы Аллаһыдан сиңа сорыйбыз. Әни дигән саен күңелебез талпына да күккә омтыла. Әнкәемнең кочагына кергәч, бар борчу, кайгылар онтыла. Әниләрсез якты дөньялар тар, матур көннәр моңсу үтәләр. Әни диеп тел ялган саен, йөрәкләр дә ныграк тибәләр. Газизыбыз, кояш гомере сыман бирсен Раббым озын булганын. Сиңа диеп җырлар сайлап куйдык, хөрмәт, рәхмәтләргә тулганын. Кадерле Галия Җәннәтхановна, машаллаһ күз тимәсен, бик тәүфыклы бала оныклар тәрбияләгәнсез. Бу эшегез өчен ике дөнья сәгадәтенә ирешегез. Бүгенге бәйрәмегез белән ихластан котлыйбыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Исән сау йөрер дисең, уйымда да күңелдә дә яши бит синең исән. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән берәм. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Кайчан моңаеп аласың, күреп
итәргә дип сузам матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине, әни, котлы булсын бәйрәме. Туган көнең белән, әни, кадерлем бердән бере. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомере. Туган көнем белән, әни, кадерлем бердән бере. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомере. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомере. Озын булсын гомере. Галия Җәннәтхан кызы Мусееваны матур туган көн бәйрәме белән чын күңелдән бүген Умяровлар гаиләсе, кызы Диляра, кияви Илгиз, оныгы Лияда котлыйлар. Яраткан әниебез, менә инде кабат туган көнең җитте. Син әле яшь, әмма инде байтак тәҗрибә туплаган хатын. Рәхмәт сиңа, әниебез, әбекәебез, төн йокыларыңны йокламыйча безне иркәләп үстерүеңә, олы тормышка басарга ярдәм итүеңә. Күзләреңдәге бәхет очкыннарын саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртәң синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек, хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Әниемнең туган көне. Ал чәчкәләргә чумган. Димәк, бүген аңа бары бик аз әле яшь тулган. Син яшь әле, бик матур да, бик кадерле кешебез. Бәйрәмең белән котларга матур сүзләр эзлибез. Тик сиңа тиң сүзләрне без таба алмыйча интектек. Чөнки синнән гүзәлрәк берни дөньяда юк дидек. Барысы өчен рәхмәт сиңа, яраткан фәрештәбез. Туган көнең белән котлап башыбызны иябез. Иң мөһим теләгебез ул бетмәс, төкәнмәс саулык. Саулык ул матур тормышта иң олы булган байлык. Кадерле Галия Җәннәтхановна, якыннарыгызның бар теләкләре дә тормышка ашсын. Гомерегез матур, ә бәйрәмегез күңелле үтсен. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Ürettik bezini yaşarga, turmuş kaderini bilip, kilgen ağırlıklarını da ütkere külüp. Şeştenigin nasip asanda, yuğala bütün hasret. Barısı için, enkeysin anın rahmet. Şeştenige nasip asanda, yuğala bütün hasret. Barısı için, enkeysin anın rahmet. Yaşadın gel bizning için, uylarını da gelip ala. Senin kebek merhametli olsa iyiydi her ana. Şeştenige nasip asanda, yuğala bütün hasret. Barısı için, enkeysin anın rahmet. Enkeyler kızı iskelteşir otururuz.
Belki kaçkaç kaldıratırsız. Müşteri jiberseniz de artık olmaz. Her vakitte yeneşede yaşasan idi şulay. Uzun günler bir idi Bulkesine Xuday. Şeştenigi nasip asanda yuğala bütün hasret. Barısı işin en keyfine min rahmet. Şeştenigi nasip asanda yuğala bütün hasret. Barısı işin en keyfine min rahmet. Barısı işin en keyfine min rahmet.